Терлекчелек тармагы өчен үтә җаваплы чор кышлату башланды. Муса Гәрәев исемендәге кооператив бу җәһәттән аңа ныклы әзерлек белән керде. Бик хисап азык запасы тупланды. Бишкурай һәм Иләкшеде фермаларында мал торакларына үз вакытында тиешенчә ремонт эшләре башкарылды. Әйтергә кирәк, хуҗалык тарафыннан искергән бинага реконструкция ясалып, ул 224 баш малга исәпләнгән. Биредә тәрәзәләр еврога алыштырылган, идәннәргә бетон җәелгән. Бина тышы заманча сайдинг белән тышланса, түбәсе профнастил белән ябылган. Шулай ук яңа бина сөт саву залы төзелеп, кирәкле корылмалар урнаштырылган. Малларны ясалма орлыкландыру операторы, ветеринария врачы бүлмәләре җиһазландырылган. Эшчеләргә уңай шарт булдыру максатында душ кабинасы куелган, санузел үткәрелгән. Барлык күләмле эшләрне хуҗалык үз исәбенә башкарган. Фермага керү-чыгу юллары каралып, ком-таш түшәлгән. Бүгенге көндә хуҗалыкның төйлегән сөтчелек фермасында 215 баш мөгезле эре терлек асрала. Һәр көнне кооператив 52 центнер сөт җитештереп, шуның 17 центнеры әлеге фермага туры килә. Көн сайын майлылыгы 4,3% белән 15,5 центнер продукция реализацияләнә. Бүген ферма эшчәнлегенең иң зур омтылышы кышлатуны мөмкин кадәр уңышлы үткәрү. Шуңа да ашату технологиясының төгәл үтәлүен, малларның вакытында ширелүен һәм саф һавада йөртелүен, исәпнең дөрес алып барылуын зоотехник Ирек Гәрәев һәр даим контрольдә тота. Әлбәттә, хуҗалык эшчәнлегенең уңышы тәү чиратта эшче көчләргә бәйле. Бу җәһәттә Муса Гәрәев исемендәге кооперативта бер йодрык белән эшләүче бердәм тырыш коллектив тупланган. Төйлегән фермасында 3 савымчы эшли. Ярышны тәҗрибәле савымчы Фина Гаскарова җитәкли. Ул 9 айда һәр сыердан 8575 килограмм сөт савып, барлыгы 2111 центнер продукция җитештергән. Гүзәл Мусина, Хания Әминева, Рөстәм Ихсанов алдынгылар рәтендә килә. Үзем уңыш кызы, уңыш Дүртөйле районыннан уңыш колхозында эшләп, килен булып төштем 80 елны. Минем тормыш иптәшем Рифкат улы Фирәт гомер буена комбайнер булып, шушы колхозның алдынгы механизатор булып эшләде. Без иптәшем белән 2 ул үстердек. Алар икесе дә югары уку йорты бетереп, бүгенге көнне хөкүмәткә хезмәт итәләр. Мин бәхетле янаймын дип әйтәсем килә, киленнәрем аркасында, улларым аркасында. Тормыш иптәшемнән зарланмайым, балаларны үстерешергә ярдәм итте. Бергә яшәдек, уңган булды. Иртән чыгып китте, төнлә кайтты. Но ирем юк дип мин йоклап ятмадым. Шул семьяда тырышырга тырышып, шушы дөньяны көтәргә гына минем белән эшләгән элекке колхоз председателе Әнис улы. Әнис Нәгыймович белән бүгенге көндә Илгизәр Кыягаповичка рәхмәтле. Мин инде 41 ел эшләдем дип әйтеп горурланып әйтәләм шушы колхозда эшләвемне. Шуң Илгизәрнең үзенә дә әйттем, Илгизәр Кыягаповичка. Мин 41 ел эшләп бу тормышны күрмәгән идем. Бүген мине бәхетле көндә дә эш итеп тотканың өчен рәхмәтлемен дип әйттем аңа. Үзенә генә түгел, район җитәкчеләренә, хөкүмәткә, районнан безне шушы фермага күчерергә ярдәм иткән Кыягабулы Илгизәргә. Җылы туалет, уже эштән китүеңә юынырга душевой кабина, чикереп чәй эчәргә җылы бүлмә. Сыерларны саварга сөт күтәрмәйбез. Менә мин 8 ситнер сөт савып эшләгән дәвремдә. 8 ситнер сөтне күтәргән хатын-кызның авырлыгын аңнан кеше беләдер. Гомерем буе алдыңгыда яркы булдым. Шул нагрузка мине өйгә кайткач алҗандырадыр иде. Бүген аппараттагабыз, кырыйда басып торабыз. Без аңа сөйнергә әле җитешәлмәдек. Ну, көндә Илгизәргә рәхмәт әйтеп, җыламаган көнем юк. Шушы бәхетне күрсәткән җитәкчеләргә. Бер Илгизәр генә эшләде дип әйтәлмәйм, барсына да рәхмәт. Күренүенчә, ферма коллективы кышлатуны уңышлы уздыру, малларны исән сакланышын тәэмин итү өчен мөмкинлекләрне тулы файдаланырга тырыша. Алдагы вакытта да ул шулай дәвам итәр дип ышанасы килә. Мая газетының махсус хәбәрчесе Лира Гәрәева, Луиза Шарафетдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.